Әссәламәгаләйкүм, хөрмәтле тыңлаучыларым, минем язылучыларым. Дуслар, мин сезне бүген бик матур бер ифтар белән таныштырам. Минем янымда бик хөрмәтле кешем, Рәшид Ваһапов исемендәге фонд җитәкчесе Рифат әфәнде Фаттахов. Бу ифтарның э, үзенчәлеге шунда, без бик безнең фонд Казанда Шәрык базары, Восточный базар в Казани дигән зур халыкара фестиваль үткәрә. Безнең узган елда шулай туры килде. Апрель аенда без аны башлап җибәрдек презентация белән, нәкъ ураза аена туры килде. Быел да менә без хәзер шул фестивальне башлап җибәрәбез. Ул да инде Рамазан аена туры килде һәм без э, шуны истә тотып, аны ифтар форматында эшләргә булдык. Э, безнең монда инде күренекле шәхесләребез, зыяларыбыз һәм Төрки һәм Көнчыгыш илләрнең Казандагы генераль консуллары һәм милли мәдәни оешма җитәкчеләре. Халык акрын гына җыела, утырышалар. Без теге ни заманында үстек. Мәчеткә барсаң, әле кырын карыйлар юлда. Әнигә әйтә, дигем, апа юк дип. Ой, улым. Алай дия күрмә дип. Чөнки мәктәптә теге колакка тукып бетерәләр иде. Җырчыларны бит инде сәхнәдә күп очракта матур костюмнардан күрәбез. Ә менә бүген барысы да чын мөселманча киенгәннәр, яулыкларын бәйләгәннәр. Сезгә ничек? Ошыймы бу күренеш? Бик ошый. Э, ничектер менә яулыкны мин үзем бик яратам. Э, мин гел яулыксыз йөрмим, өйдә дә гел. Э, ничектер көч биргән шикелле ул. Э, бер ияләшкәчтен аны саласы дагын килми. Э, шуңа әйтәсем килә, менә монда берсеннән берсе матур, берсеннән берсе гүзәл хатын-кызларыбыз менә. Ир егетләребез, карагыз әле нинди матур түбәтәйләрдән. Гомумән, бер бәйрәм инде бу, зур бәйрәм. Менә гаиләләре белән килгәннәр. Сез таныйсызмы бу кызны? Гөлназ Сафарова. Ничек килешә Гөлназга яулык? Бөтенләй икенче төрле башкача хис итәм. Э, эчке халәтемдә ул ничектер менә э, яулык. Мин хәтта өйдә дә, әгәр дә минем башым авырта икән, менә тынычланырга телим икән, мин башыма яулык ябып куям. Яулык исәнмесез. Яулык ул тынычландыра, э, яулык ул теге кешене бастыра дип әйтер идем. Һәм ниндидер ул күңел тынычлыгы өсти. Форсаттан файдаланып, барлык мөселманнарны изге Рамазан ае белән тәбриклисе килә. Һәм инде тоткан уразаларыбыз, кылган догаларыбыз кабул булсын иде. Фото сурәткә төшәләр. Ифтар кунаклары. Аллаһ кабул итсен уразаларыбызны. Мин хәзер генә э, Төркиядән килгән безнең яңа баш консулыбыз Угур бәй белән сөйләштем. Ул э, бик э, шундый милли җанлы кеше булып чыкты. Әкрен генә татарча да өйрәнеп килә, безнең белән татарча исәнләште. Безнең шуңа да күңел була бит инде. Менә үзе дә тиздән Ярдәм мәчетендә ифтар үткәрергә җыена икән. Аллаһ кабул итсен, барча кешенең тоткан уразалары кабул булсын. Шуны хәтле матур иттереп бөркәнгәнсез яулыгыгызны. Сез һәрвакыт Матур иттереп киенәсез, гадәти тормышта да. Сезгә мондый э, образ да бик килешә икән, яулык бөркәнү. Ничек үзегезне хис итәсез? Мин Аллага шөкер үземне бик яхшы сизәмен. Күңелдә ниндидер бер рәхәтлек, ләззәт, илһам. Аллага шөкер, ярдәм итте Аллаһ Тәгалә ураза тотарга да. Бик тиз уза гомер, әле менә былтыр шулай бөтенебез җыелып, шушы зыялылар ифтарда булган идек, Ваһапов фонды уздырды, менә тагын. Һәм шулай дәвам итсен, чөнки аралашу беренчедән, икенчедән, шушындый изге Рамазан аенда матур мәҗлесләр, өстәл артында бергәләп утыру, авыз ачу. Э, болар бит без үскәндә әле шулкадәр тыелган әйберләр иде. Һәм мин шушындый вакытта искә төшерәм үземнең Финляндиядә яшәүче татар кардәшләребезне. Моннан 30 ел элек мин анда алар янына спектакль куярга барганда алар белән бергәләп ураза тоттым. Алар белән бергәләп намазга бастым һәм инде менә, әлхәмдүлилләһ, кабуллардан булсын, ничә еллардан бирле шушы э, күңелне яктыртып торган бер э, изге гамәлләр болар. Мин шатланам, үзебезнең театрда да елдан-ел күбәя яшьләр арасында ураза тотучылар, намазга басучылар. Э, һәм бу аларның тәртибендә дә, әхлагында да чагыла. Аның бит бөтен мәгънәсе дә шунда. Ашамый турыда түгел, ә менә күңелдә, калебебездә ниндидер э, изге, матур хисләр булсын. Һәрберебезгә ягымлы мөнәсәбәттә, ярдәмчел булу, кешелеклелек сыйфатларын тәрбияләү бөтен максат. Менә шуңа күрә мондый бәйрәмнәр алар безне чистарта, рухыбызны, миллилегебезне, динебезне көчәйтә. Минем тапшыруымның герое Сәид Камал белән дә очраштык. Сәид, әссәламәгаләйкүм, Рамазан айлары мөбарәк булсын. Рәхмәт, рәхмәт үзегезгә дә мөбарәк Үзегез генә килдегезме, кунаклар беләнме? Без э, гарәп кардәшебез белән килдек. Мөхәммәд исемле Мисырдан безнең гарәп кардәшебез. Субханалла, машалла. Уразаны Казанда тотамыни? Әйе, әйе, Казанда менә. Казанда. Нишләп йөри Казанда? Казанда менә ифтарларны уздырабыз бергәләшеп. Шулаймы, татарча беләме? Юк. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل عام وأنتم بخير وبالعودة رمضان إن شاء الله وإن شاء الله تقبل الله صيامكم وقيامكم أجمعين. Сезне Рамазан ае белән тәбрикләде һәм Аллаһ Тәгалә менә бу тоткан уразаларыбызны кабул итүен сорайды. Әссәламегаләйкүм, сез белән таныштырсагыз иде. Минем исемем Исмаил хәзрәт Бикинин, Рөстәм мәчетенең имам хатибы. Рөстәм әфәнде, әйтегез әле, менә Рамазан ае нәрсәсе белән миңа ошый? Яулык бәйләмәгәннәр дә Рамазан аенда яулык бәйли. Шуның хәле матур итеп бөркәнеп, ифтарларга килеп утыра. Бу бит инде шуның хәтле мәгънәле һәм бик күңелле күренеш. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә шәриф Рамазан аенда безгә җиңеләйтә гыйбадәтне. Кайсы яктан үтәмәсәк тә, намаз, ураза, изгелек мәсьәләсендә әлбәттә, шушы ифтар мәҗлесләре безне берләштерә. Без монда бергәләп Коръән укыйбыз, дога кылабыз, Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Газраил катылганчы, әҗәл угы кадалганчы, Билең телең тотылганчы, Укы Коръән илә намаз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا رب العالمين. Син рәхмәтеңне илә, я Раббым, өмет итеп тоткан уразаларыбызны, кылган изге эшләребезне кабуллардан илә. Я Раббым, безнең бәндәчелек белән кылган хата-кимчелекләребезне, үзеңнең Гафур Рәхим сыйфатларың илә гафулардан илә. Безне, балаларыбыз вә нәселләребезне тәүфикъ вә иманга ирештер, я Раббел Галәмин. Алга куйган максатларыбызга ирешергә насыйплардан илә. Ризыкларыбыз мул вә бәрәкәттән илә. Тәннәребездә исәнлек вә саулык илә. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Хәзер авызларны ачарга мөмкин. Бисмиллаһ. Авыз ачкач, әйткәнемчә, ирләр бу яктан өскә менә, хатын-кызлар бу яктан, бу ишектән өскә менәләр дип аңлыйм. Анда урыннар әзерләнгән. Намаз укучы, гыйбадәт кылучы иптәшләр булса, рәхим итсеннәр. سواه شهر من جمال حان فيه السعي للفردوس حان هل ترى أذن في الكون بلال أم هي الذكرى رآها رمضان غردي يا روح ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان. Просим Аллах Та'аля, чтобы мы, как здесь сегодня собрались, мы не знаем друг друга, и сегодня мы знали друг друга, и чтобы мы встретились у Аллаха Та'аля, где пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. Я сам родом из Палестины, хотел всем сказать спасибо большое, и позволите тоже сказать всем братья и сестры за гуманитарную помощь, которую доставляли и до сих пор доставляет в Палестину, в сектор Газа. От имени всех арабы мы скажем جزاكم الله خير и спасибо большое. كفاك الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Җаным канатлар кагып әзер очарга Җиһан киңлеген айкап башны Иеп кулларымны сузам Ходайга Ярдәм сорап Татарстан башлыклары исеменнән бөтәгезне дә хөрмәтләйбез һәм тәбрик итеп ошо Рамазан аендагы кылган бөтен безнең догаларыбыз кабул булсын һәм һәр вакыт шулай матур ошындай чараларда без бер-беребезне күреп, елмаеп, шундай дуслык, дуслыкны ныгытып, матур итеп исән-һау, куанып, бәхетле яшәргә язсын. قلب سما نحو السماء مترنما.